Кемдер төштә канат җәеп күккә оча, кем алтын таба. Өнемдә дә, төшемдә дә тик бер хыял, Венера апа. Хөрмәтле кунаклар, бүген Сабировлар гаиләсе туды. Гафу итегез, Ганеевлар гаиләсе. Чык миңа кияүгә син көндәш булып, яшь хатыныма. Галкинның да алысы бар, мин ким түгел, ике уйлама. Сандугачлар урманнарда сайраша да сайраша. Кемгә нәрсә миңа кирәк, Венера Ганиева.